Каля алейхиссалату вассалам, Тәгарраф иләллаһи фир-рахаи югрифка фиш-шиддәти. Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, Иминлек вакытында Аллаһны искә ал, һәм Ул сине авыр чагында онытмас. Күбебез бүгенге көндә Аллаһны бары тик авыр вакытта гына искә алабыз. Инде башка барыр урын калмагач, башка сорар кеше калмагач, кеше Аллаһка мөрәҗәгать итә. Һәм шуннан соң кеше гаҗәпләнә, нигә Аллаһ минем догама җавап бирми дип. Ә син Аллаһны сиңа рәхәт вакытта искә алдыңмы? Шатлыклы көннәреңдә, авыру булмаганда, байлыгың булганда, шул балаларыңны кочаклап, рәхәтләнгәндә Аллаһны искә алдыңмы? Юк. Ә Аллаһны кайчан искә алдың? Авыр вакытында. Аңладыгызмы? Шуңа күрә Аллаһны бары тик авыр вакытта гына түгел, даимән искә алырга кирәк. Яхшы вакытында да, җиңел вакытта да һәм авырлык вакытында да. Шулай ук авырлык вакытында да иң беренче кемгә эндәшергә кирәк? Ә? Иң беренче Аллаһка эндәшергә кирәк.